Экзамен берген кебек болдым. Kızlar bir koşanda dost bul almıyorlar. Вайып. Vayıp. Сеңген буну кишиге көрсөтмөгүз инде. Mene bu jır, jiza jır. Күн сайын массажга келем инде булай болгон. Men bopşu bütüne orta kolgamdan keyin bütün sep baştı bir tur kilo almayayım ben. Зоопаркка гана барга инде мага. Babuti. Көрсөтмөйм ал. Bu indi tege işte halalık деп ettiler bir. O gözünü yalayttırıyor da sanmıyor yani. Asıl var indi. Отравить этмейм. Сәлам. Календар көзнең уртасын якынлашуны күрсәтә һәм мөһим булган бәйрәмнәргә без дә аяк бастык бугай. Бүген 1 октябрь улы буыннарыбызны өлкәннәр көне белән котларга кирәк. Без дә бу бәйрәмнән читтә калмадык һәм аларны котлап, тагын да якынрак белер өчен уен оештырдык. Репетиция кебек кенә инде башта. Исәнмесез? Мин Биектау районы Илә Казаклар авылыннан 1958 елгы 28 октябрьдә тудым. Җырларга, клубларга барадыр инде бергә. Бәйрәмнәрдә инде. Күрше авылларга барадыр. Дискотекалар безнең вакытта алай юк иде. Мен 1962 елның 20 мартында Буа районы Аксу авылында туып үстем. Менә безнең класста 15 малай 9 кыз иде безнең класста. 15 бездә гармония иде. Kızlar bilen dostluğa yatıp. Benim prensibim şunday. Kızlar bir koşanda dost bul almıyorlar. Dost bulup kılanlarına. Onlar birisi satırga bulsa, bek kötü. Ben sizge indi bu tegeni tügül, kritik tügül. Mene jigitler ve kızlar mintege mehabet onu demeyim. Jigitler ve kızlar onlar mengelik dost bularlar. Bizde mesela men etem izimliklerge. Elik metem pita şok buladır. Pita şokta tanışadır metem. Terlep bir metem tuzanğa batıp koytadır. Hadi pita şoklar da yok bek. Бик каты кызык. Аны сөйләп тә бетереп булмый. Бу яшьләр теле дустым. Без өлкәннәребезгә хәзерге яшьләр телендә сленгта кулланучы сүзләрне тәкъдим итәчәкбез. Алар аны ишеткән, күргәннән соң ул сүзгә үзләре белгәнчә аңлатма бирергә тиешләр. Рофа. Рофл. Йокла дигән сүз түгелме? Ял итегез дигән сүз түгелме? Белмим. Бу шил нәрсәгә мөмкинде. Şeninde şer. Keyif kütərinkəliyə tügülmü şunday rəqmət? Allah singlim, bek ağır neler bildiniz әле. Менә бу җыр, жиза җыр. Тормышчан җыр диде. Шундай мәгънәдә. Яра. Вайып бу инде. Сеңә минем өчен бу вообще чит ил сүзләре кебек. Бу инде яхшы мәгънәдәдер. Менә бу сакланумы? Менә моннан соң өйрәнербез инде. Мен бопшы бүтүнө орта калгандан кийин бүтүн сеп почти бир тур кило алмайм мен. Краш. Бу Бизен деген сүзләр. Краш бу моторлук деген сүз түгелме? Сезнең дә 16 яшьтә краш булгандыр. Краш булган инде. Сез мисал өчен мәктәптә краш булгансыз, ягъни нәкъ гармончы егетләр краш булалар. Экзамен берген кебек булдым. Тренд һәм нокта. Икенче турда катнашучыларыбызга хәзер трендта булган әйберләрне бирәчәкбез. Алар үзләренең сизү органнарын кулланып, бу әйбернең ни икәнен һәм нәрсәгә кирәк икәнен аңлатырга тиеш булачаклар. Отравить этмейм. Бабуки. Бик тәмле әйбер бу. Какао белән арасында, шәй арасында. Коктейль димме? Bu tege jelatin şeyine şekilde. Dege balalarını aldılar bir Medijant degen tege fındık konfet var bir. Onu qaşap tura. Исертмейм ул. Yok, kardeşim men buni бүтән içmәс идем. Серьезно. Менә воношкага кайтып күрсәтсәң генә инде. Bu или күзгә куя торган, или кашсына куя торган нәрсә дип уйлыйм. Минем воношка куяйын аны, бик игътибар бергәнем юк. Кай җиргә куйым? Күз астына менә улай. Булай типме? Шулаймы? Бу, наверное, җыерчыкларны бетерә торган әйбер дип уйлыйм. Куя мен аны аптырыйм инде, теге сораганым юк, воношка сүгеп җибәрәм. Нәрсә куйдың инде тагы дип. Син булай да матур бит дип. Менә бу әйбер мәшә күз астына куела да һәм менә монда
Ошокларны юуштата дейгин. То күн сайын келермен сіздің яңа. Барыкмы? Білмеймін, мен машиналар бар, мен қызға қораға яратмайм бек. Бұл енді тіге халалық деп етелер бек. Ол көзін жалайды тіреді, сам мен, асы бар жайында. Зоопаркка ғына барға енді меңа. Рахат ба? Рахат, рахат. Biraz ne şu güzel. İyi, baydı. Kamera kapına baydı. Міне, мындан соң бұны ешкімні сөкмәмін де. Хит парад. Катнашучыларыбызга татарлар арасында бик популяр булган җырлар куела. Тик бер шарт, алар оригинал форматта булмый, а хәзерге замана жанрларында яңгыраячак. Sizlerin Су içerge. Benim diyeceğim. Benim diyeceğim bu. Tala білегім. İyi. Tanıdınız mı? Шафиғат Гармон Сайли. Салават Разгадиевтің нейіне. Бірсін алла, бірсін қоя, ерімін сайли, гармон сайри, сандуғаттай гармон сайри, да сайри, киге ялли, бір егіт гармон сайли. Бик зор рахмет. Мені шулай зорлап шақырғаныңыз үшін. Нәрсе айтайын, исәнлік саулық болсын. Иллер. Все buldu. Buldu. Бұл шақмақлы шықтың де. Şunun bilen bizim işimiz tamam. Все. Gittim. Ay, Давай. всё, рахмат. Yaxşı sen söyleme. Рахмет өзі. Бұны аласыр бетін, мен микрофонны.